إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه barcha галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә, күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз дусларым, Раббыбыз Аллаһ безне сынау өчен, имтихан кылу өчен дөнья дип аталган йортка урнаштырды. Әмма әлеге сынау йортыннан соң ул безгә кайтып төпләнү, ныклап урнашу, сыйыну өчен гаҗәеп булган ахирет йортын, җәннәтләрен әзерләп куйды. Үзенең бөек китабы һәм хак илчесе аша ул безгә шушы иҗмах йорты турында күпме хәбәрләр ирештерде. Иҗмах турында укып, ишетеп, йокыга киткән күпме йөрәкләр уяна, сүрелгән, сүнеп барган күпме күңелләр яңадан кабынып китә. Раббыбыз безгә бу дөньяда да бик күп нигъмәтләр бирә. Аларны күреп, безнең күңелләребез, күзләребез куана, шатлана. Әмма дөньяда бәндәне нинди генә нигъмәт кызыктырмасын. Нигъмәт ул кызыктыра. Булсынмы ул матур йортлар, затлы-зартлы атлар, булсынмы ул тәмле ризыклар, табигать матурлыгы һәм башкалар, булар бөтенесе дә безне кызыктыра. Булар барысы да безне үзенә тартып тора. Ләкин иман иясен ахирәттә булардан күпкә яхшырагы, булардан күпкә тәмлерәге, татлырагы көтә. Моны бер кайчанда онытырга ярамый. Берсеннән берсе тәмле ризыклар, татлы иҗмах җимешләре. Кышын безнең өчен кышын җылык булган, җәен салкынча рәхәт бу дөньядагы йортлар, алар җәннәттә дә бар. Бу дөньяда без сагынып алган гаиләләр, алар җәннәттә дә бар. Җәннәтнең ирләре, җәннәтнең хатын-кызлары, булар барысы да җәннәттә үз тормышларын дәвам итәләр. Әлбәттә, җәннәттә ул нәрсәләр бар. Ләкин җәннәт нигъмәтләре ул башка. Һәм аларның бу дөнья белән исемнәре генә туры килә. Ә җисемнәре бөтенләй башкадыр. Алар башка сурәттә, алар башка сыйфатта була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйткән: "Куллама рузиқу минха мин самаратин ризқан, хада аллази рузиқна мин қабл." Қалу хада аллази рузиқна мин қабл. Җәннәт әһелләренә ди, ниндидер бер ризык, җиләк-җимеш башкасын китерсәләр, ул ди, туктале, моны бит безгә җәннәттәге дөньяда биргәннәр иде дип әйтер ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва уту бихи
муташабиха ди. Ул аңа ошаган гына ди. Ул бөтенләй башка төсле ди. Шуңа күрә Ибн Асакир китерә Абдулла ибн Аббасның радиллаһу анһума сүзләрен. Абдулла ибн Аббас әйткән, җәннәттә дигән дөньяга охшаган бер нәрсә дә юк дигән. Илля мәгәр исеменнән башка дигән. Җәннәттәге йорт ул бу дөньядагы йорт кебек түгел. Җәннәттәге җимеш ул бу дөньядагы җимеш түгел. Җәннәттәге елга су ул бу дөньядагы су түгел. Ул бу дөньядагы елга түгел. Җәннәттә дә бар агачлар, ләкин алар дөнья агачлары кебек түгел. Җәннәттә дә бар хатын-кызлар, әмма ләкин алар бу дөньядагы хатын-кызлар түгел. Дөньяның һәр матурлыгы, һәр ләззәте җәмәгать ахирәттә дә бар. Әмма ләкин ул күпкә яхшырак, күпкә камилрәктер. Шуларның берсе Адәм баласының бу дөньяда булган зур нигъмәтләрнең берсе ул аның үз йорты. Ул аның кайтып тынычлык таба торган, ял итә торган ул аның өе, фатиры, квартирасы булсын, нәрсә генә булмасын. Дөнья бәхете өчен зарур булган бу нигъмәт үзеңнең пишмагыңны, кайтыр өеңне булдыру. Ләкин җәмәгать әлеге нигъмәт өчен әлегелектән кеше гомере буе тирен түккән, хезмәт иткән, саулыгын югалткан, исалам дип, бөкресен чыгарган. Күпмеләре шушы иен салып кирүгә сәламәтлеген югалткан. Битте, иен сала-сала, әле мин илгәре заманнарны сөйләмим. Мин сөйлим 90-нчы еллар, 2000-нчы, хәтта бүген авылларда акчасы аз булган күпме кешеләр нанимать итеп кенә салдырмыйлар. Юк, алар гомер буе 10 ел ис алучылар бар. 15 ел үзе ташын сала, үзе агачын күтәрә. Шулай торып үз көче белән сала, нәрсә? Ул балага кала. Ләкин инде саулыгы бетә. Үзем күпме кешене беләм 10 ел ис алып, шунда 1 ел яшәмәде, үлеп китте. Шуңа күрә бу дөньяда йортым, ием булсын дисәң, бик күп хезмәт түгәргә кирәк. Бүген инде бура бурып, урман кисеп, бура бурап икүтәрүчләр юк, әзалар. Ләкин бүген дә күпме кеше 20 ел, 30 ел кредит түләп, нәрсә? Шул квартираны үз итмәкче була. Кай вакыт уйлыйсың инде, моның куанышы шул, баласына булса бәлки булыр инде. Үзенә 25 ел түләп, аның әҗәтен, әллә ни куанышы җәмәгатының булмый. Шуңа күрә ине алдың да, кирдең дә эш бетте түгел. Ине гел карап торырга кирәк. Ул тегеннән тишелә, моннан ярыла. Шуңа күрә яхшы өйдә яшин дисәң, ул ине тоту өчен яхшы акча кирәк. Аны карап, төзәтеп, ямап, мүкләп, сүсләп торырга кирәк. Аның өчен нәрсә эшләргә? Көн-төн эшләргә кирәк. Акча бит үзе килми. Аның өчен эшләргә кирәк. Аның өчен тагын нишләргә? Хезмәт итәргә кирәк. Ничә ел хезмәт итте, әҗәткә шумып, йортын күтәрде, ничә ел әҗәтен каплады, аннары соң инде әҗәт капланып бетүгә искерә башлады, аны ремонтларга, ясарга кирәк. Шуңа күрә җәмәгать бу нигъмәтем булсын дисәң, күпме михнәт кичерергә кирәк. Ләкин иҗмах бакчаларына кергәч, иң беренче шуны әйтәсем килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сезнең берегез җәннәткә кергәч ди, җәннәт җәмәгать ул бу дөнья түгел. Ул моннан күпкә зур. Ул моннан күпкә өстен. Ул ди иҗмахка беренче тапкыр килеп кергәч ди, ул үзенең өен ди, табыр ди, бу дөньяда өен табудан да җиңелрәк ди. Менә хәзер һәрберебез машинага утырып өйгә кайтып китсәк, кирәкме? Навигатор куярга, тегесе булса, без өебезне беләбез. Авылда үй булсынмы, башкамы, без беләбез, ул безнең өебез. Ничек инде мин белмим дибез. Мин бит монда яшим дибез. Шулай бит. Менә шуның кебек җәннәткә кергәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кеше өен ди, бу дөньядагы өеннән дә тизрәк табыр ди. Бер кемнән дә сорамаячак. Уйтанда беренче тапкыр, ләкин юк, ул аның кайта торган җире. Шуңа күрә иҗмах бакчаларына кергәч, анда җәмәгать ис алып тилмерәсе юк, кайгырмагыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, җәннәт йортының бер кирпеше алтыннан булса, икенчесе көмештән булыр ди.
Одинарный кирпич, полуторный булырмы? Ансын Аллах біле. Аның исеме генә кирпич. Арша кирпиче булырмы? Ул ижмах кирпиче булачак. Һәм алтын нинди пробада булыр? Кайсылныкы булыр? Ул ижмахныкы булачак. Һәм аның пробасы да аның исеме генә алтын, ләкин ул башка төрле алтын, күпкә өстен, күпкә яхшы булачак. Аның стенасына сылый торган штукатуркасы, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, кызыл балчыгы миск хушбуйдан булыр ди. Аның аяк астындагы ташлары ди, щебень, җәяләр бит. Булыр ди энҗе, жемчуг, һәм якуттан ди. Якуттан булыр ди. Туфрагы булыр зәгъфран ди, шафран булыр ди. Анда кергән ди ул өйгә. Булды битте, ул нигъмәт ичендә булыр ди. Һәм һич кайгырмас, һич интекмәс ди. Ягъни ул өйне ремонтлыйсы юк. Ул өйнең әҗәтләрен 20 ел түлисе юк. Ул өйне содержать итәсе юк, газга түлисе юк, утка түлисе юк. Ул өйне хатыннарыбыз интегеп бетәләр. Аны җыштырасы юк. Ул үй тузмый. Ул үй тузамланмый. Ул үй пешранмый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кем анда кирде, ул нигъмәттә ди. Битте. Ул нигъмәттә бер мәшәкать, бер авыру күрмәс. Ул анда мәңге яшәр ди. Бу дөньядагы кебек 10 ел интегеп, сәламәтлеген югалтып, 1 елдан үлми. Ул анда мәңге яшәр ди. Бер кашан үлмәс ди. Бер кашан үлмәс. Кигән киемнәре тузмас ди. Яшьлекләре китмәс ди. Шуңа күрә җәннәт йортына кергән, аның киеме, аның әйберсе тузмый. Аның яшьлеге бер кашан да китми. Чөнки җәннәттә картаю, җәннәттә олыгаю, җәннәттә авыру, тузу, бөкрәю, җыерчыклану, андый төшенчәләр юк. Шуңа күрә ул җәннәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Саф сүрәсе 12-нче аятта нәрсә ди? Ва масакина таййибатан фи җаннати адн ди. Аларны ди гадин җәннәтләрендә яхшы йортлар көтер. Аллаһ Тәгалә әйтә, борчылмагыз, йортыгыз яхшы булыр ди. Борчылмагыз ди. Менә шуңа күрә җәмәгать анда да йорт, монда да йорт, ләкин андагы йорт бөтенләй башка була. Бу дөньяда без елгалар күрәбез. Диңгезләр, океаннар, күлләр күрәбез. Һәм ул безнең тормышыбызны бизи, зиннәтле, матурлы. Кеше диңгез буенда ял итәргә тырыша, шүл уртасына бармый бит. Кеше елга буйларында йорт алмакчы була, җир алмакчы була. Бердә бит әллә кая ямсыз җиргә китми. Җәннәттә дә җәмәгать елгалар бар. Хәтта бу дөньядагы кайбер елгаларның исемнәрен җәннәттә әйтте. Анда булсын Мамударья, Сырдарья, ләкин җәмәгать ул башка булачак. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Кәүсәр елгасын агып чыгачак кыямәттә сулык, Пәйгамбәрбезнең сулыгы. Аны гына сыйфатлаганда да нәрсә диде? Аның суы нәрсә? Болдан татлы диде. Чөнки су ул болдан балларак. Болдан балларак. Төсе ди кардан аграк ди. Чегенде төсе кардан аграк. Бу дөньядан да елга булмый. Болдан татлы, кардан ак. Ул алай була алмый. Әмма җәннәттә ул була. Җәннәттә ул була. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә Мухаммад сүрәсенең 15-нче аятында нәрсә ди? Фиха анхарун. Җәннәттә көтер сезне җәннәт бакчалар, җәннәттә көтер сезне елгалар ди. Нинди елгалар? Миммаин гайри асин ди. Ул елгаларның бер өлеше судан булыр ди. Ләкин ул су тоныкланмас ди. Менә бу дөньяда мискәгә су салып куйсаң, ул исләнә. Күпмедер вакыттан соң су бузыла. Ләкин җәннәтнең сулары бузылмый. Җәннәттә берәр дә бузылмый. Мин лабанин ди. Кайбер елгалар сөттән булыр ди. Бу дөньяда сөт елгасы бармы? Юк, җәмәгать. Бу дөньяда сөт елгасы, җәннәттә süt yılgaları bulur di. Lem yataghayyar ta'muhu di. Ham ol süt yılgasının temi özgermez di. Sütke tem kire bu dünyada. Ol buzula. Şolay bit. Lakin cennet yılgası, cennet sütleri buzulmay. Ham ol yılganın temi özgermez di. Ve enharum min hamrin di.
һәм булыр җәннәттә хәмер елгалары, винные реки ди, хәмер елгалары ди, ләззәтән лишшарибин, һәм алар ди, ул елгалар барысы да шул суларны, сөтләрне, шәрәпләрне эчүчеләргә ләззәт китерер ди, рәхәтлек китерер ди. Һәм икенче бер Вакыйга сүрәсендә нәрсә ди? Ул шәрәпләрне эчкәч, аларның башлары исермәс ди. Бу дөньяда кеше шәрәп эчә исерә, ләкин җәннәттәге шәрәп ул башка. Һәм ул кешене исертми, әмма ул аңа бик зур ләззәт бирә. Шуңа күрә шәрәп җәннәттә дә бар, вино, ләкин ул бу дөньядагы вино түгел, ул башка. Шуңа күрә ул бу дөньяда харам, ә җәннәттә харам юк хәләл. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى. Һәм соңгысы Аллаһ Тәгалә әйтә, чистартылган бал елгалары ди. Ягъни бер елга зур, ул чип-чиста балдан. Ләкин аның да исеме генә бал. Ул бөтенләй башка төрле нинди җәннәт балы булачак. Шуңа күрә җәмәгать елгалар бар бу дөньяда да, ләкин иҗмахта да бар. Ә иҗмахтагы елганың сыйфаты бөтенләй башкадыр. Шулай ук җәмәгать бу дөньядагы Аллаһ биргән зур нигъмәт безнең ирләргә, хатыннарга бүленүебез. Һәм хатын-кызларның Аллаһ табигатьләренә иргә тартылу биргән. Хатын-кызга ир заты кирәк, ә иргә шахват биргән, тартылу, табигый тартылу биргән хатын-кызга. Һәм җәмәгать алар икесе дә нигъмәт, әмма ләкин җәннәттә дә хатынның ире булачак, ә ирнең хатыны булачак. Әмма ләкин бу дөньядагы ирнең дә кимчелекләре күп булган кебек, хатынның да кимчелекләре күп. Һәм ул кимчелекләр аның хылкында да, аның табигатында да. Хатының ничек кенә шибәр булмасын, ирең ничек кенә матур булмасын, еллар үтеп нишли, яшьлек китә. Матурлык та бетә. Яшь йөзне җыерчыклар ала. Сында үзенең зифалыгын югалта. Һәм җәмәгать олыгайган сайын тән генә тузмый. Кешенең хылкы да туза. Күзе начарлана, әмма күбрәк күрә. Аның колагы начаррак, ләкин күп ишетә кирәкмәгәнне. Күп сөйли башлый, күп мыр-мыр килә башлый. Һәм нәрсә? Зарлана башлый. Ләкин җәмәгать җәннәттә алай түгел. Хәтта тән, күп кенә ирләрнең, мәсәлән, хезмәттә эштә аңлап була. Күп ирләр алар хатыннарына әйтәләр үз-үзеңне кара дип, ә үзләрен карамыйлар. Үзләрен карамыйлар, төкләрен алмыйлар, гизаларын сөртмиләр. Кай вакыт бүлмәгә кирип чыкса да, аннан соң бүлмәне ачып җилләтергә кирәк. Ул бит шул кайтып шул хатынын кочаклап җуклый. Ул хатынга рәхәт микән аның белән? Кайберләре тешләрен дә чистартмыйлар. Бар бит бөтенесе дә кимчелек, шулай бит. Кимчелек. Шуңа күрә безнең бу дөньяда кимчелекләребез күп. Бик күп. Тәннәребез кирләнә, тәннәребез исләнә. Ләкин җәмәгать хатын-кызның да я төрле авыруы килеп чыга, я айлык хайызы килеп җитә, тегесе бысы килеп чыга. Ләкин җәннәт ирләре һәм хатыннарының тәннәре кимчелексез. Кимчелексез. Алар бер кашан да исләнми. Аларның шибәрлекләре, матурлыклары бер кашан да китми. Тәннәре кирләнми. Җәннәттә, мәсәлән, ашыйсың, әмма бәдрәфкә йөрү юк. Җәннәттә кешенең эчендә нәҗис юк. Без монда бик йөрибез әллә кем булып. Эчебез тулы нәрсә? Эчебез тулы нәҗис безнең. Тизәк, әмма җәннәттә андай бер юк. Юк андай бер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәннәтнең парларын сыйфатлаганда нәрсә ди? وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. Аларны анда ди саф, чиста булган, пак булган хәләл җифетләр көтә ди. Чиста булган хәләл җифетләр көтә ди. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Һәм алар анда мәңге калырлар ди. Бакара сүрәсе 25-нче аят. Шулай ук җәмәгать бу дөньяда без ирләрнең дә, хатыннарның да кимчелеге нәрсә? Без бу дөньяда орабыз. Чөнки безгә дөньяны куарга кирәк. Ирләргә гаиләне тартырга кирәк. Хатыннарга ул 2, 3, 4, 5, 6 тагын балалар белән көне буе шиләнергә кирәк. Шуңа күрә кичкә ниһаят ир белән хатын очрашырга, бер-берсен сагынып күрешергә вакыт җитте. Хатынның күзе башы тонган. Ул орган ничә баласы белән. Ир көне буе сынып, ватылып эшләп кайтканда, артларын куялар да бер-берсенә.
ятып йоклыйлар. Юк ләззәт кая? Нигъмәт, кая мәхәббәт? Бар инде ул каядыр шунда. Әмма ләкин дөнья сындыра. Дөнья вата кешене, җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Әгәр җәннәттәге бер хатын ди, бу дөньяга килеп, җәннәт әһелләренә караса ди, ул хатыннан килгән нур ди, яктылык бөтен дөньяны күмәчәк ди. Бөтен дөньяны яктыртачак ди бер хатын. Һәм аның аннан килгән хуш ис ди, дөньяның һәрбер пишмагына киләчәк ди. Ягъни бер хатын килсә, дөньяның бөтен җир шарының бөтен җирендә ул хуш исне бөтенесе тоячак ди. Һәм нәрсә ди? Аның башындагы яулык дип әйтмим, касинкасы гына ди, кичкенә генә, аның бер ниндидер башлык инде ул. Анда яулык бәйләп йөрергә дигән нәрсә әйтелмәгән, ләкин касинкасы, аның матур бер киеме нәрсә ди? Аның бәясе ди. Бу дөньядан һәм бу дөньяның бөтен байлыгыннан кыйммәтрәк булыр ди. Әгәр дә аның башындагы касинкасы гына шундый дәрәҗәдә булса, аның үзе нинди дәрәҗәдә булачак? Аның башка киемнәре нинди дәрәҗәдә булачак? Менә моны җәмәгать күз алдына китереп булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дөньяда да бирде безгә ир белән хатын булып яшәргә. Әмма ләкин безгә дөньяда ир белән хатын булып яшәр өчен бик күп сабырлык кирәк. Бик күп көч кирәк, чөнки безнең кимчелекләр бар, халкыбызда, тормышыбызда. Ләкин җәннәттә җәмәгать, хәтта менә шушы армау дигән әйбер, җәннәттә ару юк. Шуңа күрә җәннәттә ир хатынын сагына, һәм ул армый. Хатын ирен сагына. Хәтта җәннәттә шахват та, страсть дип әйтәбез. Ирнең хатынга, хатынның иргә, ул бөтенләй башка төрле булачак. Имам Әхмәд Табарани риваятларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, җәннәттә диде, бер кешегә 100 кешенең көче бирелер ди. Ризыкта, ишемлектә, шахват һәм җинси мөнәсәбәттә ди. Ягъни җәннәт кешесе 100 кеше кебек ашый ала. Бу дөньяда бит әллә нинди тәмле ризыклар пешерәләр, артыгын ашап булмый. Врачлар да безгә әйтеп торалар, ашама, үләсең ди. Йоклый алмыйсың ди, тазарасың ди, бавырың күтәрә алмый ди. Шуңа күрә җәннәт бу дөньяда нәрсәдер булып та, еш кына без аны ашый алмыйбыз. Төрле кемчелекләребез сәбәпле. Анарасын артыгын да ашап булмый, ул бит зыянны һәм динебез дә аңа кушмый, шулай бит. Җәннәттә андый нәрсә юк. Җәннәттә син беренчедән ашыйсың, тамагың ачканга түгел, тәмле булганга. Икенчедән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Сиңа 100 кешенең көче бирелә диде. Ашау ишүдә һәм җинси мөнәсәбәттә диде, шахватта диде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, җәннәт бар дөнья. Кайбер исемнәре туры килсә дә, җәннәтнең нигъмәтләре бөтенләй башка. Шуңа күрә бу дөньяның аз булган, кичкенә булган, зәгыйф булган нигъмәтләрен алам дип харамга кереп, Алла сакласын, ахиратның, җәннәтнең бөек, затлы булган, бер кашан битмәс, мәңге булган нигъмәтләреннән баш тартудан Раббым Аллаһ сакласын һәм безгә шушы дөньядагы нигъмәтләрнең кадерен белеп, Аллаһка шөкер итүче, аңа гыйбадәт кылучы, аңа тәүбә һәм истигъфарлар кылучы булып яшәргә, иман белән яшәп, Аллаһ хузурына иман белән кайтырга насип итсен һәм безгә үзенең Коръәнендә, сөекле пәйгамбәребезнең хәдисләрендә хәбәр иткән җәннәт нигъмәтләрен татырга, шушы җәннәт йортларына кайтырга, Раббым җәннәттә мәңге калырга насип итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур.